Ауду биллахи минешшейтанир-раджим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Muhtaram musulmon qardoshlar, bizning шушы бүген яңа айыбызның беренче көне. Рәҗәб айының беренче көне булып санала. Muhtaram qardoshlar, Рәҗәб айы нәрсәсе белән кадерле? Бу инде безнең өчен Рәҗәб айының беренче көне Рамазанның башы дип әйтсәң дә була. Рамазанның якынлашуы дип әйтсәң дә була. Чөнки алар 3 ай рәттән киләләр: Рәҗәб, Шәгъбан һәм Рамазан. Менә шушы Рәҗәб айыны белән без Рамазанга әзерләнә башлыйбыз. Бу айны аңлаган кеше, шушы айны кадерен белгән кеше Рамазанның да кадерен беләчәк, аңа әзерләнәчәк. Әгәр дә айны белмәсә, ул вакытта Рамазанны да кабул итәргә авыр була. Мөхтәрәм кардәшләр, әгәр игътибар итсәгез, шушы Рамазан айының соңгы көннәрендә кешегә бик рәхәт була башлый. Ягъни ураза тотарга җиңел, күңелләр чистара, тагын Рамазан айының озак итеп дәвам итүен тели башлый кеше. Шундый бер рәхәтлек хисе килә. Беренче бер 10 көндә әле ул авыр гына, уразаны тотасы килмичә генә, теге бик кыенсынып без аны кабул итәбез. Моның сәбәбе, мөхтәрәм кардәшләр, уразага әзер булмавыбыз. Менә шуңа күрә дә шушы айлардан без уразага әзерләнә башларга тиешбез. Хәзер безнең Рәҗәб айы керү белән, мөхтәрәм кардәшләр, без әзерләнә башлыйбыз. Моны ничек күз алдына китерергә була? Рәҗәб айы ул уҗымны чәчү айы. Шәгъбан эшкәртү, Рамазан җыеп алу. Нинди нәрсә чәчсәң, ничек эшкәртсәң, шуны урасың. Бер нәрсә дә чәчмәсәң, бер ничек тә карамасаң, җыеп алырга да, мөхтәрәм кардәшләр, бер нәрсә булмаячак. Менә шуның өчен дә инде бу айларның, мөхтәрәм кардәшләр, кадерен аңлап белергә кирәк. Шулай ук безнең Рәгаиб кичәсе шушы Рәҗәбнең беренче көненә туры килде. Кичә менә Рәгаиб кичә иде. Һәм бүген инде шулай бит аның көне дип әйтсәң дә була. Рәгаиб кичә ул Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең әти-әнисе никахлашкан көн һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм яралган көн дип әйтсәң дә була. Әлбәттә, бу безнең өчен чиксез зур вакыйга. Чөнки җир йөзенә гадәти бер кеше генә тумый, туа шушы кешелекне коткаручы зат, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: Рәҗәб Аллаһның айы ди, Шәгъбан Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмнеке ди, Рамазан өммәтемнең айы ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә. Шуңа күрә дә без Аллаһның айына кирдек дип әйтсәң дә була. Менә бүген шуңа күрә дә бераз гына Аллаһ Тәгаләнең бөеклеге турында һәм адәм баласына күрсәткән шулай ук рәхим шәфкате турында, нигъмәтләре турында сөйләшеп китсәк иде. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһилләзии халакас-самавати вал-арда ва җа'аля-ззулумати ван-нур, thumma аллазина кафару би-раббихим я'дилун. Аллаһ Тәгаләгә ышанмаган кешенең гынахы нәрсәдә? Ул нәрсәгә гынахлы? Ул нәрсәгә Аллаһ Тәгаләне гафу итми? Нәрсәгә Аллаһ Тәгаләне тамугка кертә? Бер караганда ул бик кырыс хөкем. Ышанмаган өчен генә. Ул бит яхшы кеше. Ул бит нормальный, үзен матур гына тота, шулай бит. Ичми тартмый, кешене рәнҗетми. Аллаһ Тәгалә менә шушы аятында булай ди: Аллаһ Тәгаләгә хәмд булсын, мактауларыбыз булсын. Ул шушы күкләрне һәм җирне яраткан. Аллаһ Тәгалә күкләрне һәм җирне яраткан. Һәм яраткан төнне һәм көнне. Караңгылыкны биргән һәм яктылыкны ди. Ләкин Аллаһ Тәгаләгә ышанмаучы кешеләр Аллаһ Тәгаләгә тиңләштерәләр тагын башка кемнәрнедер ди. Хикмәт нәрсәдә? Аллаһ Тәгалә әйтә: Мин бер нинди ярдәмчесез, бер кемсез, бер үзем шушы күкләрне һәм җирне яраттым, ясадым. Караңгылыкны һәм көнне барлыкка китердем. Әмма әйтәләр, минем иптәшем булган дип ди. Мәсәлән, син
Көне буе утын ярасын, утын ярып бетергәч, акчаны түлиләр синең карап утырган дустыңга. Син нәрсә дисең инде? Беспредел дисең шулай бит. Беспредел дисең. Прокуратурага берәм язам дисең, мошенниклар дисең. Ачуым килә бит. Менә бу очракта да шулай мөхтәрәм кардәшләр. Аллаһ Тәгалә барлыкка китергән күкләрне, җирне, төнне, яктылыкны һәм кеше әйтә, юк, аннан анда ул теге ни при чем анда ди Аллаһ Тәгалә. Анда үзеннән үзе ничектер барлыкка килгән ул ди. Менә хәзерге вакытта мөхтәрәм кардәшләр, бик популяр әле, бик бер тема, башка планеталарны эзлиләр. Җиргә ошаган башка планеталарны эзлиләр. Башка планетада тереклек булган, анда да су бар, анда да микроблар бар, анда да кешеләр бар, анда да ниндидер шулай бит яши затлар. Бәлки алар монда килеп йөриләрдер. Бәлки без анда барырбыз киләчәктә. Менә шундый фикерләр белән кеше хәзер яши. Һәм мөхтәрәм кардәшләр, шушының бөтенесен барлыкка китергән Аллаһы Тәгаләне алар исәптән чыгаралар. Менә шуның эчендә Аллаһы Тәгалә әйтә, бөтен хикмәте дә шунда ди. Мин барлыкка китерәм ди. Мин кыдрәтле ди. Мин бер Алла ди. Минем кулымда бөтен көч ди. Мин бирәм юктан ди. Ә сез кемгәдер башка кешегә рәхмәт әйтәсез ди. Сез әйтәсез, удача, подфартило дип әйтәсез ди. Мне повезло дип әйтәсез ди. Сез әйтәсез, йолдыз атлаганда теләгән идем, теләгем үтәлде ди. Будданың кырсагын ышкыган идем. Все сбылось ди. Шулай бит. Я булмаса, бер статуяның борынын ышкысаң, все нормально ди. Фонтанга акча аргытсаң, все нормально получится ди. Сез шулай дип әйтәсез ди. Мен ди барлыкка китерәм шушларның бөтенесен ди. Ә сез шулай дип әйтәсез ди. Әлхәмдүлиллә дип әйтмисез ди. Аллаһы Тәгаләгә шөкер кылмыйсыз ди. Аллаһ Тәгалә әйтә. Икенче бер аятында Аллаһ Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Я айюхаллазина аману ин таттақуллаха ядж'ал лакум фурқана ва юкаффир анкум сайиатикум ва ягфир лакум валлаху зул фадлил азим. И иман китерүчеләр, әгәр Аллаһы Тәгаләгә тақва булсагыз, Аллаһы Тәгалә сезгә бирә фуркан, айыру сәләте. Яхшылык белән яманлыкны айыру сәләте бирә Аллаһ Тәгалә. Аллаһы Тәгаләгә тақва булсагыз ди. Мөхтәрәм кардәшләр, менә монда утырган кешеләр, мөселманнар, әгәр дә сез мөселман булмаган кеше белән сөйләшә башласагыз, сез аңа аңлата алмыйсыз гынахның нәрсә икән. Гынахның нишләп гынах икәнен сез аңа аңлата алмыйсыз. Ахыр чиктә алар тәки аңламадым ди. Тәки аңламадым ди. Син аңа менә мондый статья китерәсең доңгызның зыяны турында, шулай бит. Ул сиңа икенче статья китерә. Ул сиңа икенче статья китерә. Мәсәлән, син әйтәсең, доңгызда микроблар, тегесе монсы ул әйтә, доңгызның ДНК-сы безгә бик якын ди. Димәк, без аны ашасак, ул бездә тизрәк үзләштерелә ди. Ничек җавап бирәсез сиңа? Җавап юк, ул хаклы. Шулай бит. Син әйтәсең, доңгыз пычрак хайван дисең, ул әйтә, менә ди Нидерландда ди. Доңгызлар мамык өстендә үсәләр ди. Артыннан аларның җире горшок тотып, бер кеше ди, һәрбер доңгыз артыннан ди. Аларга сок кына эчерәләр ди, хөрмәгенә ашаталар ди. Син әйтәсең, "Шо, сүзең бетте шулай бит инде. Сүзең бетте синең." Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, "Тақва булсагыз, мин сезгә бирәм фуркан, айыру сәләте. Яхшыны яманнан сез айыра башлыйсыз" ди. Зина кылырга ярамаганны ничек аңлатасың кешегә? Зина кылырга ярамаганны берничә аңлатып булмый аны, шулай бит. Нәрсәсе бар инде аңды? Барның бер кыз белән йоклап алдың, шулай бит. Аңа да рәхәт, сиңа да рәхәт. Ул риза, син дә риза. Монда бер начарлык юк ди. Бу дөнья бит ләззәт алыр өчен, рәхәт яшәр өчен. Монда нәрсәсе аның зыянлы соң ди. Проблема юк монда бер нинди дә. Әгәр дә ул каршы булса иде, юк, каршы түгел ди.
Аңлатып булмый. Моның пычраклыгын шулай бу эшнең. Менә шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Тәкъва булсагыз, мин сезгә бирәм Фуркан." Аллаһ Тәгалә миңа ышанып ди, минем сүземне тыңласагыз, сез аера башлыйсыз аны ди. Шул ук әлеге дә баягы, менә яулыксыз йөргән кызларны карасагыз, менә сез мөселман күзлегеннән карасагыз, бик ямьсез. Бик ямьсез, мөхтәрәм кардәшләр. Чәчләр тузгыган тегендә, монда таралып ята чәчләре шулай бит. Теге моннан чыккан нәрсәдер тырпаеп тора. Синең ул күзлектән караганда ул сиңа ошамый. Әмма мөселман булмасаң, ул бик матур. Ул бик матур. Мин качакта мәҗлескә килеп утырам да, 60 яшьлек бер апалар, инде 55 яшьлек апалар, үтә күренмәле блузка кигәннәр мәҗлестә. Анда бөтен теге лифчиклар, бөтен нәрсә күренеп тора. Моның әйтәм, нинди матурлыгы бар икән соң дим. Вот ул үтә күренмәле блузка киюнең хикмәте нәрсәдә икән соң, мин аңламыйм шулай бит. Ул апа инде бер теге крупнокалиберный апа шулай бит, теге фигурасы матур булса теге. Ну, ир кеше буларак мин аңларга тырышам инде аны. Ир кеше буларак ярар, теге хәзер мин мулла буларак, мөселман буларак аткин ул бөтен нәрсәне шулай бит инде. Ир кеше буларак монда ниндидер матурлык күрергә утырам мин, тырышам. Шулай бит. Юк, күрмим мин аны. Миңа күренми ул матурлык миңа. Мин хәзер уйлыйм. Мәйтәм, син нәрсәгә алай киенергә соң? Ләкин хикмәт, мөхтәрәм кардәшләр, анда түгел, хикмәт миндә. Аллаһ Тәгалә Фуркан биргәч, син аны күрмисең. Айру сәләтен биргәч, син аны күрмисең. Әмма башка ир кеше күрә. Башка ир кеше өчен ул матур. Ул 60 яшьлек әбинең чәч буяп, ирен буяп театрга килеп утыруы, аның өчен ул матур. Аллаһ Тәгалә тәкъва булсагыз ди, менә шушы пычраклыкны айырырга өйрәтә ди. Аллаһ Тәгалә айырырга өйрәтә, һәм сез бөтенләй икенче төрле күз белән дөньяга карый башлыйсыз ди. Һәм Аллаһ Тәгалә ди сезнең гынахларыгызны кичерә. Аллаһ Тәгалә сезнең пычракларыгызны яшерә ди. Мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә безнең пычракларыбызны яшерергә тели. Менә монда юкаффир анкум сайyiатикум дигән сүз, ул Аллаһ Тәгалә гынахларыгызны кичерә дип тәрҗемә ителә. Ләкин турыдан-туры мәгънәсе Аллаһ Тәгалә сезнең бузыклыгыгызны яшерә. Ягъни шушы ямьсез әйберне Аллаһ Тәгалә яшерә. Һәм кеше, мөхтәрәм кардәшләр, матурлыкны күрә башлый. Менә хикмәт нәрсәдә? Кеше күрә башлый чын матурлыкның нәрсәдә икәнен. Әйтик, мәсәлән, менә хәзер без мөселманнар бит инде бераз күпмедер ислам динендә булгач, без сакаллы кешегә карагач, анда матурлык күрәбез. Әмма әгәр дә без мөселман булмасак, без нәрсә күрәбез? Юынмаган бомышны. Безнең өчен шулай. Шулай бит, таралмаган, юынмаган, тегендә монда тырпаеп тора чәчләре. Безнең өчен шулай. Аллаһ Тәгалә әйтә, бөтенләй пычракларны яшерәм дә, сез күрә башлыйсыз матурлыкны ди. Һәм Аллаһ Тәгалә сезнең гынахларыгызны кичерә ди. Менә Аллаһ Тәгалә безне, мөхтәрәм кардәшләр, нәрсәгә чакыра? 3-нче аятында Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ва ман яттақиллаһа ядж'ал лаху махраҗа ва ярзуқху мин хайсу ла яхтасибу. Әгәр Аллаһ Тәгаләгә тәкъва булсагыз, Аллаһ Тәгалә сезгә һәр бер очрактан да чыгу юлын бирәчәк. Һәм сезне ризыкландырачак ди. Исәпсез, хисапсыз ризыклар белән ризыкландырачак ди. Әле миңа бер көнне бер кеше әйтә, хәзрәт, вот миннән 2 миллион акча сорап торалар ди. Бер елга 20%ка, 20% годовых. Мин ди на ровном месте 400 мең акча эшли алам ди. На ровном месте ди, биреп торсаң ярыймы ди. Шулай бит. Менә нинди теге нәрсә? Бер таныш кешесенә бирә, вроде бер нинди риск юк. 1 ел үтә 2 миллион 400 меңне ала. Ул бит начар акча түгел, 400 мең.
Ул кешенең 1 еллык зарплатасы ул. Ровно на ровном месте керә дә утыра сиңа 1 еллык зарплата. Шулай бит. Керә дә утыра. Аллаһ Тәгалә әйтә, тәкъва булсагыз ди, мин сезгә чыгу юлын бирәм ди. Әйтәм, мин дә Алладан куркам ди, үзе намаз укымый ул. Мин дә Алладан куркам ди, ярый микән ул ди. Әйтәм, юк, ярамый. Бераз авыр сулап куйды инде да ди. Ай, ярамый әйтәм. Яртысын хәзрәткә бирсәң ярый. Если что, миңа сылтарсың ди инде. Әйтәм, ярамый. Ләкин Аллаһ Тәгалә ул сиңа 2 миллионны былай гына саклап ятырга бирми шулай ук. Аллаһ Тәгалә сиңа икенче юлын бирә. Синнән сорам әйтәм, нәрсәгә алып тора ул синнән? Әгәр дә ул синнән бизнеска алып торса, 2 миллион бир дә, ничәдер процент табышыннан үзеңә сора акча. Әгәр дә ул синнән алып торса, нәрсәдер алырга, син аңа ул әйберне алып бир дә, рассрочкага сат, кыйбатрак бәягә. Аллаһ Тәгалә бер юлга, менә шушы бер хәрам юлдан тыелсаң, икене хәләлне бирә. Аллаһ Тәгалә әйтә, акча эшләгез ди. Эшләмәгез түгел ди, теге тотып ятмагыз ул акчаны ди, әйләнсен ди, әмма хәләл юл белән. Мәйтәм сора да, хәләл юл белән син аны эшли аласың ул акчаны. Но барбер хәзрәт белән бүлешергә кирәк шулай. Теге консультация бит инде барбер. Менә ул мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгаләнең хикмәте шунда. Шуңа күрә дә безнең чыгу юлы булмаганда да Аллаһ Тәгалә безгә чыгу юлын бирәчәк. Алладан курыксак, хәрамнан курыксак, Аллаһ Тәгалә бирә. Эш таба алмыйбыз, хәрам эш кенә бар. Аллаһ Тәгалә тәкъва булсаң бирә хәләлен. Тәкъва булсаң гына ләкин. Теге всё, безысходность беренчеләп булмый дисәң, Аллаһ Тәгалә бирми әлбәттә. Тәкъва булсаң бирә. Һәм ризыкландыра мөхтәрәм кардәшләр. Аллаһ Тәгалә ризыгын бирә. Бер вакытта да Аллаһ Тәгалә тыйып нәрсәнедер, аңа альтернатива бирмичә калганы юк. Һәр вакыт Аллаһ Тәгалә альтернатива бирә. Бары тик хәрамгә кирмәскә генә кирәк. Шулай ук Аллаһ Тәгалә икенче бер аятында әйтә, Бисмиллаһир-рахманир-рахим, "Ва ма яттақиллаһа ядж'ал лаху мин амрихи юсра." Кемдә кем Аллаһ Тәгаләгә тәкъва булса ди, мин аның эшен җиңеләйтәм ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Ике төрле Аллаһ Тәгаләнең җиңеләйтүе бар эшләрне. Беренчедән, чыннан да Аллаһ Тәгалә синең эшеңне җиңеләйтә, сиңа эшләргә җиңелрәк була. Икенчедән, син ул эш турында борчылмый башлыйсың. Аның борчылуы да проблема бит әле, мөхтәрәм кардәшләр. Менә син төннәр буе йокламыйча уйлап ят әле. Иртәгә эш булыр микән, юкмы икән? Акча бирерләр микән, бирмәсләр микән? Ул бит проблема. Эшенә караганда авыррак ул борчылу. Аллаһ Тәгалә тәкъва булган кешеләргә җиңеләйтәм ди мөхтәрәм кардәшләр. Менә шушыны безгә онытмаска кирәк. Күргәнебезчә шушы аятларга гына карасак та, безнең бу тормышта рәхәтләнеп җиңеллек белән яшәргә бик күп мөмкинчелекләребез бар. Бер генә шарт. Аллаһ Тәгаләгә тәкъва булырга, аңа ышанырга, аның кушканнары белән яшәргә. Бүтән бернинди дә бездән авырлык соралмый мөхтәрәм кардәшләр. Аллаһ Тәгалә әйтә, калганын мин үз өстемә алам ди. Русчада сөйләп китәрбез мөхтәрәм кардәшләр. А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Дорогие друзья, у нас сегодня начинается месяц Раджаб. Месяц Раджаб, он от слова тарджиб, возвеличивание, уважение. И поэтому это тот месяц, когда мы должны показывать уважение именно этому месяцу. Месяц Раджаб считается запретным месяцем. В этот месяц надо остановить все войны, которые начаты, и нельзя начинать новые. Все локальные конфликты с тещей, женой надо прекращать. Это такое в нашем маленьком масштабе, так скажем, да? Но тем не менее, во время месяца Раджаб, во время, по-моему, ни одного из этих запретных месяцев еще на земле войны не останавливались. В современном мире. Также, дорогие друзья, месяц Раджаб – это месяц Аллаха Субханаху ва Тааля. Месяц Раджаб – это подготовка к Рамазану. У нас остается всего лишь 2 месяца
до Рамазана. И сейчас мы должны уже начинать. Если, например, бегун поедет на Олимпиаду, знает, что он поедет на Олимпиаду на следующий год, он что будет делать? Он будет готовиться в течение этого года. Он будет правильно питаться, заниматься, тренироваться, объемы наращивать. Все, а потом уже с подготовкой поедет на Олимпиаду. Мусульманин думает, что он может в уразу войти прямо с разбегу, так просто. И тут раз выдыхается. Первые 2 дня его нет. Он потерян для нас. Лежит, дохлый, голодный. Все. Он никакой до ифтара. После ифтара наедается, живот большой, таравыха опять его нет. Потому что слишком много поел. Не может шевелиться. И вот так в течение 3-5 дней. Потом начинает он нормализоваться потихоньку. Потихоньку. Вот поэтому, дорогие друзья, к Рамазану тоже надо войти с подготовкой. Вот эти месяцы, Раджаб, Шахбан, как раз нам нужны для этого. И Пророк ﷺ поощрял, чтобы мы держали уразу в эти месяцы почаще. Даже Пророк ﷺ говорил, если мы хотя бы 1 день продержим месяц Раджаб уразу, то Аллах Тааля простит нам наши грехи. Хотя бы 1 день, говорит. Это уж, дорогие друзья, несложно. Дорогие друзья, хотелось бы в месяц Аллаха Субханаху ва Тааля поговорить о величии Аллаха Субханаху ва Тааля. Аллах Тааля в Коране говорит человеку. Бисмиллахи рахмани рахим. Я аюхаль инсан, ма гаррака би раббикаль карим. О человек, что тебя ввело в заблуждение по отношению к твоему Господу, Аллаху? Что тебя ввело в заблуждение? То есть, почему ты так к нему относишься неправильно? Аллах Тааля говорит, «Аллази халакака фасауака фа'адаляк». Аллах Тааля, ведь Он создал тебя. Он сделал тебя, то есть фасауака, выпрямил, имеется в виду, ты ровный. У тебя все на своем месте. Фа'адаляк, сделал все симметрично, соразмерно. Фи ай сурати ма ша'a раккабак. И дал тебе тот образ, который он захотел. Твой образ человека – это не наш выбор. Был бы наш выбор, мы бы, наверное, да, родились там, не знаю, красавцами. Все люди отличаются, нет одинаковых людей. Абсолютно. Даже близнецы, они тоже отличаются. Просто они отличаются в мелочах, которые незаметны просто. Все люди отличаются. Это как автомобили, ВАЗ. Они все отличаются. Нет одинаковых 2 колен. Они все отличаются. Здесь тоже люди все отличаются. И Аллах Тааля говорит, это я дал вам образ. Я дал вам вот это ДНК, РНК, чтобы вы приняли этот образ, чтобы вы развивались, чтобы не было такого, что один глаз больше, другой меньше. Фа'адаляк, понимаете? Вот это слово, ведь мы никогда не задумывались, почему наши уши, они симметричные. Вдруг, если одно большое было бы, да, другое маленькое, это же неконтролируемый процесс. Ты же не специально так не делал. Или руки, например, один длиннее, другой короткий. А такие случаи есть, дорогие друзья. В Африке там и так далее, там показывают людей. У кого-то язык вываливается изо рта, рост не останавливается. У кого-то там одна сторона большая. Есть даже человек в Европе, у него одна рука большая. Как вот мультик же есть с одной рукой. Матрос бегает же, вот у него одна рука такая, он армрестлингом занимается. Одна рука у него худая, как у меня вот, а другая большая. Смотришь, раз всех валит этой рукой. Это генетический дисбаланс. Почему все люди не такие? Потому что Аллах Тааля контролирует этот процесс. И Аллах Тааля показывает, вот что будет, если я отвернусь на чуть-чуть. Что если все будут такими? Это же неудобно, когда у тебя сзади еще 2 ноги торчат, правильно? Поэтому Аллах Тааля говорит, я все это контролирую, говорит, а вы, говорит, что-то меня не благодарите. Что вас ввело, говорит, в заблуждение? Почему вы отвернулись от меня? После того, что я с вами сделал, после того, что я дал вам,
А вы, говорит, отвернулись от меня. Что с тобой, говорит, тот человек? Аллах Тааля спрашивает. И это очень уместный вопрос. В следующем аяте Аллах Субханаху ва Тааля говорит: Бисмиллахи рахманир рахим. ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. Аллах Тааля говорит: я, говорит, сделал так, что вы полюбили веру. Что вы полюбили веру. Нас действительно, когда человек принимает ислам, он начинает любить веру. Тот образ жизни, который он ведет. Хотя он ведь может отказаться в любой момент. Просто может сказать: я не хочу читать намаз. Вот те люди, которые бросают намаз, они не успели полюбить. Они просто не почувствовали разницы, что с намазом, что без намаза. Есть такие люди, дорогие друзья, очень часто иногда мусульмане бросают намаз. Бывают такие люди. Аллах Тааля говорит: мы сделали так, что вы полюбили веру. И мы, говорит, украсили ее в ваших сердцах. То есть мы получаем наслаждение от веры, от того, что мы близки к Аллаху Тааля. И Аллах Тааля, говорит, сделал для вас отвратительным неверие и нечестие, грехи. И Аллах Тааля сказал, что эти люди на правильном пути. Аллах Тааля верующим людям дает вот такой вот индикатор. Когда мы видим грехи, мы не просто говорим там: ой, это неправильно. Это для нас отвратительно начинает казаться. Тут в одной передаче одна девушка русская в Эмиратах зашла в кафе. В кафе сидят одни мужчины. Она зашла, хотела покушать. И официант боится к ней подходить. Все люди смотрят на нее странно, все прекратили кушать. Девушка говорит: я, говорит, что-то не понимаю, что здесь такого? А просто она без платка, груди открытые, мини-юбка и так далее. То есть Аллах Тааля дал верующим отвращение к этому. Они посмотрели, и они не понимают, как это вообще возможно. Как это вообще возможно? А здесь девушка, которая одевается таким образом. А ведь ей кажется, что это красиво. Это нормально. Девушки иногда говорят, да, мальчикам: не смотри меня на грудь, да? Чего ты пялишься на меня, да? Иногда так говорят. Посмотри мне в глаза, а не на другие места. Иногда так говорят девушки, да? И хочется спросить: а зачем же ты тогда открыл эти места, если ты не хочешь, чтобы туда смотрели? Они же открыты. Для чего? Чтобы пар выпустить, что ли? Непонятно. Зачем же ты тогда открыла? Спрашиваешь вопрос, элементарный вопрос. Потому что ей-то кажется красиво, это все. Все правильно, все нормально, но ты не должен туда смотреть. Это вообще не вяжется. Логики здесь нет. И поэтому Аллах Тааля говорит: мы сделали отвращение у вас к этим вещам. И люди поэтому, когда видят грех, мусульмане верующие, они не просто говорят: ой, это нельзя, да? Это запрещено. Сейчас вот посмотрю-ка, ага, 25-й пункт. Ага, это запрещено. Все, мне нельзя. Мы же не так говорим, правильно? У нас сердце начинается уже, чувства начинают меняться. Хочется отвернуться. То же самое, например, когда пьяный человек, да? Пьяный человек на свадьбе — это весело. Он сидит, потом посмотрит, начинает рукава засучивать. Ну что, говорит, пора? Все, драться надо уже, да? Это весело. Один пьяный должен быть на свадьбе. Но когда мусульманин видит его, для него это не весело. Это отвратительно. Он хочет от него отойти. И поэтому, когда вы смотрите на детей, дети не любят пьяных людей. Они чувствуют запах противный, да? Они отталкивают их, потому что их нутро, фитры, иман, говорит, это ненормально. Потом уже, когда к этому привыкаешь, уже красиво все это кажется. Вот поэтому, дорогие друзья, Аллах Тааля сказал:
мы, говорит, сделали так, что у вас есть отвращение к этому. В следующем аяте Аллах Субханаху ва Тааля говорит: Бисмиллахи рахмани рахим. Инналь инсана лафи хуср. Валь гаср инналь инсана лафи хуср. Клянусь перед вечерним временем, Аллах Тааля говорит, поистине человек в убытке. Этот аят, он заслуживает, вообще это сура Гаср заслуживает вообще отдельного вааза. Все люди находятся в убытке, говорит Аллах Субханаху ва Тааля. Илля аллазина аману ва амилу салихат ва тавасау биль хакки ва тавасау бис сабр. Кроме тех, которые уверовали и творили благие дела, заповедовали истину друг другу и заповедовали терпение. Те люди, которые не верят в Аллаха и не делают благих дел, они в убытке. Почему? Все, что они делают, это бесполезно. Они зарабатывают миллиарды, но все это оставляют здесь. То есть активов нет в судном дне. Вот сейчас очень популярная тема, да, с панамскими офшорами. Там каждый политик связан с этим. Все связаны с панамскими офшорами. Зачем они это делают? То есть переводят свои деньги на легальные счета, на нейтральную территорию, отмывают деньги. Мусульманин делает то же самое. Он отмывает эти деньги в судный день. Туда переносит деньги, в офшоры. Тот, кто не уверовал и не делал благих дел, у него там нет счетов в ахирате. Он здесь много оставил, а там ничего. Понимаете? Поэтому они в убытке, у них ничего нет. Он ждал румынский сервант 15 лет. Он его купил, наконец-таки. Потом бережно сдувал пыль оттуда последние 40 лет. Но в конце концов этот сервант остается внуком, которые выкинут его. Правильно? Он же не унесет на ахират. Это его убыток. Всю жизнь мечтал об этом. Это его убыток. Отец у меня всю жизнь трясся над старым москвичом. Маргарин 412. Когда он умер, мы стали его в утиль. Его даже не продашь. Для него это ценность, понимаете? Он же в ахират его не унес. Я не говорю, что он был неверующим. Нет, поймите меня правильно. То есть человек, который держался за что-то в этом мире, он его не унесет. Его нужно переводить в офшоры. Отмывать надо. Хорошими, благими делами. С этим имуществом, когда ты делаешь садака, когда ты помогаешь другим, когда ты зарабатываешь это имущество с халяль образом, оно переходит туда, на счета в ахирате. Чтобы этот счет разблокировать, нужна вера. Если ты сделал, туда хочешь перевести, благие дела делаешь, туда идешь, они говорят, а у вас нет пин-кода. Ля иляха илляллах, Мухаммад Расулуллах. Ты говоришь, счет разблокировался, и ты уже начинаешь пользоваться этими счетами. Нет, отходят в небесную канцелярию все твои дела. Это очень элементарно. Экономика простая здесь. Рыночная экономика, дорогие друзья. Поэтому тот, кто хотя бы немножко думает, он все переводит в офшоры, в ахиратские. Поэтому вроде мусульманин дурак, отдает деньги в никуда, да? Но он отмывает их. По-умному. По-умному делает это. Поэтому тот человек, который живет с верой, он, дорогие друзья, никогда не будет в убытке. Никогда. Даже если вести бизнес по-мусульмански, этот бизнес будет твой. Если вести бизнес не по-мусульмански, этот бизнес будет чужого дяди, банка, коллектора, кредитора или еще кого-то. Это не будет твоим бизнесом. Если вести его халяль, даже в этом мире ты уже будешь хозяином своего имущества. Дорогие друзья, Аллах Субханаху ва Тааля говорит в Коране, бисмиллахи рахмани рахим: «Ам хулику мин гайри шейин, ам хумуль халикун». Неужели, говорит, вы думаете, что созданы из пустоты? Или вы сами, говорит, создатели? Ам халяку самавати валь арда балля юкинун. Или вы создали? То есть он говорит, они, да? Это обращение к нам, можно сказать. Неужели, говорит, они думают, что создали небеса и землю?
как же вы, говорит, в это не уверуете? Посмотрите, говорит, вы думаете, что просто так произошли? Говорит, ведь сейчас действительно Аллах Тааля предугадал, что будет через тысячи лет, и Аллах Тааля говорит современной науке. Неужели, говорит, наука думает, что человек создан просто так, из ничего? Бактерия упала с космоса в воду, в море. Оттуда эта простейшая бактерия стала сложной. Потом в рыбу превратилась. Рыба вышла на сушу. На суше отросли ноги. Понимаете? Когда я рассказываю, это сказка. Это кажется, что это сказка, правильно? Но на самом деле, оказывается, так бывает. Это значит, по нашим меркам, например, АК съезжает в грязь и сразу становится внедорожником. Мы говорим, это невозможно. По теории эволюции возможно, надо просто подождать немножко. Поэтому, если застряли, подождите, да, эволюция сделает свое дело. Рыба вылезла на сушу, отросли ноги, побежала. Бежала, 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 чешуя отпала, в динозавра превратилась. Знаете, как птицы появились? Как нам объясняли по биологии, динозавр быстро бежал и отросли крылья. Если махать руками, часто, много, отрастут крылья, поэтому осторожно. Дорогие друзья, эти сказки нам кажутся сейчас, но в это верят взрослые люди. Бородатые, с дипломами, с очками, верят в это люди. Поэтому, дорогие друзья, Аллах Тааля говорит, неужели, говорит, вы думаете, что это так? Что это из ничего? Или, может быть, думаете, что это вы создатели? Человек еще ничего не создал. Даже склонировать пока он не сумел. Склонировал овечку, овцу, но неудача. Склонировал ген старости. Поэтому, если клонировать 80-летнего человека, получится 80-летний человек. Не получится 6-летний ребенок. Аллах Субханаху ва Тааля говорит, неужели, говорит, вы создатели? Нет, говорит, вы просто, говорит, не верите. Создатели, говорит, мы, создатели небес и земли. Поэтому, дорогие друзья, на этом вопросе остановлюсь. И действительно, это пускай будет просто размышлением для нас. Я не ругаю тех людей, которые не верят. Вы поймите меня правильно. Да, мы улыбаемся, как бы смеемся, но мы смеемся над самими собой. Над самими собой смеемся. Это лишний повод для того, чтобы мы желали добра тем людям, которые не верят в Аллах Субханаху ва Тааля, отрицают, что Он наш Создатель. Просто чтобы мы сделали за них дуа, молитву, и чтобы, иншаллах, они тоже это увидели, полюбили веру и начали не любить грехи. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.